Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli tamaşaçılar, siz Huzur TV телеканалын карыйсыз. Эфирда сезнең белән мин, Резида Саляхова. Аллага тапшырып башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә. Бүген студиябызда кунакта Карим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты, Татарстанның халык артисты Резида Төхвәтуллина. Ассаламу алейкум, Резида апа. Исәнмесез. Резида апа, хөрмәтле адашым, кадерле коллегам, менә шушындый сораудан башлыйк әле. Сезнең сабырлыгыз, ул сезнең көзгегез дип әйтәләр икән сезнең турыда еш. Менә шушы сабырлык сыйфаты, шушы күркәм сыйфат ул сезнең тумыштан киләме, әллә инде өйрәнелгән сыйфатмы ул? Мин шулай сабыр күренәм икәнни. Әлбәттә, ул тумыштан буладыр инде. Күп әйберләрне тормышта өйрәнәсең, үзеңне өйрәтәсең. Менә барбер бөтен аның асылы, барбер бөтен нәрсәдә генетически һәм ул тумыштан бирелә торгандыр дип уйлыйм мин. Резида апа, шуны да әйтергә кирәк, сынаулар әз булмаган бит тормыш юлыгызда. Шулай бәләкәйдән сынауларны биреп торган Аллаһ Тәгалә инде яраткан бәндәләремә генә яратып бирәм дигән, сынауларны күп итеп бирәм дигән. Менә шулай авырлыкларга сынмыйча көчле булу, ул сәләтме ул шулай ук Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән? Менә мин иң беренче чиратта шуны сорау тотына инде минем. Нишләп ул менә шулай яраткан кешесенә сынау бирә икән дим. Шулай диләр бит, кем белгән инде, ничә бала яраткан бәндәсенә яраткач бөтенләй сынаусыз, рәхәт кенә яшәргә тиештер дип уйлыйбыз. Бит Аллаһ Тәгалә бәхет белән дә, байлык белән дә сынарга мөмкин. Менә монсы белән килешәм, чыннан да менә мин үземне инде хәзер олыгаю юлында дип тоям һәм ул сизелә икән. Вакыт үткән саен менә яшьләрне дә аңламый башлау мизгелләре җитә икән. Алар бөтенләй икенче төрле башкача була икән һәм тормышта кеше олыгайган саен акыллана икән. Шуңа күрә чыннан да аның байлыгы да, аның менә шушы юклыгы да, бөтен нәрсәсе дә барсы да чыннан да ул сынаулар һәм менә шушыңа бик акыллы булып, шушы көннәргә ниндидер бер яхшы нәтиҗәгә килеп җитәсең икән, димәк син дөрес юлда булгансың. Шуңа күрә менә аларның барысын да үтәргә туры килде. Чыннан да мин ялганлап әйтмим, байлыгы да булды, юклыгы да булды, аерылулары да булды, кайгы хәсрәтләргә түзеп булмый торган мизгелләре дә булды. Шулай да менә мин хәзер уйлыйм, бүгенге көндә Аллага шөкер, мин исән-сау икән, һәм мин шушыларны үтеп җаным тыныч икән. Мин шуңа бик бәхетле дип үземне рәхәтләнеп, менә шулай гармония дигән сүзне мин аңладым. Үзем белән гармониядә яшәүне, мин әле генә үзеңне хөрмәт итү, үзеңне ярату гармониядә яшәүне мин инде аңладым. Ул шул хәтта рәхәт икән, эштән килә икән ул рәхәтлек. Шуңа күрә мин менә шушы сынауларда сынмыйча тагын булмасын инде дип, менә шулай итеп теләк тели, Худайга рәхмәт укып, Аллага шөкер дип яшәп ятам. Аллага шөкер. Менә шул вакытта шул сынауларны түзә алмаслык, сынауларны үтәргә нәрсә көч бирде? Кем ярдәм итте? Бәлки нәрсә терәк булды сезгә? Менә чыннан да, менә шушы сабырлык биргәндер шушы сынауларда. Мин үземдә аптырап куям, үземә хәтта шулай сораулар бирәм, ничек түзеп булды икән дип. Менә ул шушы эчке ныклылык, мин аны әле авыл баласы булган икән дим. Әллә теге тормышта үзең бөтен нәрсәне булдырып, синең бер кайчанда юк бит инде. Менә әти-әниләр бик иртә мәрхүм булдылар. Бөтен нәрсәне үзең эшләгәнгә күрә шушы көчлелек бирәм икән. Сынарга бирми, кире юлга тайпылдырмый. Менә шул хәтлек көч үзеннән үзе килә, менә шушы сабырлык биргәндер, шушы сынауларда сынмаскадыр димим. Менә Аллаһ Тәгалә әлбәттә. Аллаһ Тәгалә ярдәм иткән. Ниндидер бер көч бар бит инде, ул нинди көч ул. Шулай без аны Аллаһ Тәгалә дибездер дип уйлыйм инде мин. Резида апа, Хузур ТВ телеканалы тарафыннан төшерелгән роликларда да сез бик теләп катнашасыз, шулай бит. Алар инде хәзер берничә булдылар. Менә шундый роликларның кайсындадыр сез ниндидер сабырсыз бер мөгаллимәне уйныйсыз, шулай бит. Ул шәригать буенча киенгән укучысына да бәйләнә инде. Ул менә шушы образны ничек кабул иттегез сез? Менә мин үземне белгәнне бирле, без бит инде артистлар
артист болып туабыздыр енді. Біз башқа бірні көз алдына кетіре алмаймыз. Мен енді артистка. Менің ішім шол. Һәм мен неше еллар енді қызмет етем. Жырлайым, ойнайым кіші көз алдында. Мотор болып, мотор ғана ішлейм, яшайм. Менә шушы кичкенә 2 минутлык роликта уйнаганнан соң мин күбрәк популярлаштым диярим. Бөтен ул шул тискәре роль уйнау ул кешенең күңелендә күбрәк кала икән. Мин улай бергә шаккаттым. Һәм ул беренче тапкыр мин кинода төшкәнем юк. Шушы 2 минутлык кино дип әйтик инде без аны, ярар. Шушында төшеп, мин шушындый резонанс тудырдым, шушындай халық алдында популяр булдым. Сабан тойларга, концертларга барабыз да чыгып, син нишләп теге яулык бәйләгән кешеләргә каршы буласың дип чыгып мине әрлиләр. Хәтта шундый сүзләр булды, тормышта сез бит шундый деликатный, культурный, шундый акыллы, һәрбернигә нишләп сез андый рольдә уйнадыгыз дия мине хәзер әрлиләр. Ачуланалар. Мин артист кеше. Миңа нәрсә әйтәләр, мин шуны уйдым. Мин аны үземдә алай каты явыз булып килеп чыгартып күз алдына китермәгән, үземдә карагач бигрәк каты булганмын икән шул. Тамашачы кабул иткән икән, димәк, яхшы уйнаганмын. Шулай, 100% тудыра алгансыз дигән сүз. Мин шуны да характерлы рольләрне әйбәтрәк уйныймдыр дип уйлыйм. Чөнки теге лирикада әзрәк кенә тавышта минем калынрак, энергияда катыракмысың инде ул теге катырак инде. Асылыгыз күрәсең, ичке халәт шундый. Ичке ни килеп чыга күрәсең, шундый явызлык әйбәт чыккан, ярар әйбәт булган. Чулпан спектаклендә, театрыбыз репертуарында бар, Чулпан спектаклендә дә сезне бик яраталар, шунда явыз кайнана образында шулай бит. Явыз дип әйтеп булмый инде. Ну, явыз инде. Малайыңда гына китерә күрмә, иләнгәнме, иләнмәгәнме дип башта сорыйлар. Юк дигәчтән, малайыңны китермә ул спектакльгә бер килен алып кайтмасыга дип ул спектакльдә мине шулай ук әйбәтләп әйтеп куялар. Рамилнең караганы бармы соң әле? Чулпан спектакле. Юк инде, карапмаска күрсәтмәскә куштылар. Күрсәткәнем юк. Озын сәфәрдән соң өйгә кайтып кергәч, иң яхшы әйбер нәрсә була? Ул минем өем, ул минем урын җирем. Иң беренче чиратта, бәлки бик кызык тоеладыр, ул минем кроватым. Сезгә иң зур тормыш сабагын биргән кеше кем ул? Миңа калса, иң зур тормыш сабагын биргән кеше юк ул, ә ул үзе тормыш. Миңа беркемдә бернинди дә тормыш сабагы бирерлек кеше әле мин күргәнем юк. Кемгә охшарга тырышып яшисез? Беркемгә дә. Миңа ошарга тырышсыннар ди мин, чөнки беркемгә дә ошарга теләгем дә юк, уемда да юк. Хөрмәтле тамашачылар, сез хәерле сәгатьтә тапшыруын карыйсыз. Бүген студиябызда кунакта Татарстанның халык артисты Резидә Төхвәтуллина. Резидә апа, сез ике һөнәрне параллель рәвештә менә инде ничә еллар алып барасыз. Субханалла, өлгереп, җитешеп, шушы ике һөнәрегезне ике канатым дип әйтеп буламы? Була. Чөнки ул минем иң таянган ике канатым. Мин театрда үземне белгәне бирле уку йортын бетерүгә мин театрга килдем. Без бәлки шулай тәрбияләнгәнбездер. Чөнки без ниндидер бюджетта, без ниндидер бер таяныч, ышаныч эш урыны булу, ул минем театр буенча менә гомергә ниндидер тынычлык бирде, эш урыны бирде. Һәм ул миңа зур дәрәҗәле исемнәр бирде театрым. Ул минем өчен менә артисткалар, актрисалар, алар минем янымда һәр вакыт мин үзем генә түгел икәнне хис тойгыларын бирде. Ә менә эстрадага килгәндә ул миңа күбрәк популярлык казанырга ярдәм итте. Чөнки җырчы буларак кеше күбрәк тизрәк таныла дип әйтер идем. Син минем белән килешәсез. Килешәм, һичшиксез шулай. Ә менә шушы ничек мин аны ике канатым түгел дип әйтерем, чөнки ике канатым. Шушы ике әйбер минем менә бүгенге көндә 1 секундта, 1 минутта башка юлга, башка эш эшлим, кайдыр барып башка җирдә эшлигән дигән уй башыма да килмәде. Демәк, ул минем тормышым ике канат. Ләкин театрны эш урыны дип кенә кабул итеп буламы икән ул? Менә теге даими эш урыным дип кенә кабул итеп буламы театрны?
Мен аңладым инде сұрау, чөнки төрле этаплар булды театрда. Менә мин шулай ук театр училищесін укып бетереп килгәннән соң, хәтта бер көн мин бала үстереп декретта да утырмадым. Шуңа күрә һәр вакыт режиссер мине Дамир Сиражиев үзе алды театрга һәм мин 5-6 ел бер театрдан чыкмыйча хезмәт иттем. Әлбәттә, дөньялар үзгәрә, кешеләр үзгәрә, кешеләр китә, ә мин театрда калдым. Минем бик озак рольләр уйнамый торган чакларым, этапларым булды. Һәм шулай да мин шушы вакытта җыр сәнгате белән шөгыльләндем. Мин бит башка төрле хезмәттә түгел идем. Һәман шул ук сәхнәдә. Шуңа күрә мин аны эш урыным дип кенә кабул итә түгел. Драма актрисасы буларак мин барбер үземне реализовать иттем. Ашып бетә ал. Ашалдым, нишләп? Мин бик матур зур рольләр уйнадым. Ә менә шулай да 90% халык тамашачы мине җырчы буларак кабул итте. Шуңа күрә мин үземне дә анда үземне таба алдым һәм җыр сәнгатендә таба алдым. Эш урыны гына түгел ул. Ә менә җыр сәнгате туктап тора, менә Ходай бар шунда дип әйтерсең инде. Шул вакытта, шушы мизгелдә театрда роль биреп куялар. Анда гөр килеп хезмәт итәсең. Тагын бер тукталыш моментлары була, мизгелләре. Тагын җырга китәсең. Шуңа күрә ничек ул ике канат булмасын. Менә шул театрдагы рольләргә кире әйләнеп кайтсак, соңгы премьераларның берсендә Туфан Миңнуллинның "Алай түгел, болай" ул спектаклендә сезне карчык роленә тәгаенләгәннәр. Ничек кабул иттегез сез бу әйберне? Сезгә бит әле карап торасың да, сез бит әле нинди карчык уйнарлык кешемени? Сез бит әле ханым. Безнең режиссерыбыз шулай экспериментлар һәм экстремальный эшләр эшләп, менә шулай безне сез үзегез ничек кабул иттегез моны? Рәхәтләнеп кабул иттегезме, куркып кабул иттегезме? Мин шалтырата, безнең завтруппа дигән кешебез бар бит, труппа мөдире. Кил, менә монда укырга кирәк. Без битен башта пьесаны укып чыгабыз. Килештен беренче булып Резидә Тухватуллинда сызык карчык. Мин аңламадым, валлаһи аңламадым. Нинди карчык инде мин, менә шуннан да ул бик зур ни булды минем өчен. Башта без әзрәк әйткәләшеп дигән сүз, матур сүз булмас әлбәттә. Мин сорау бирдем, нишләп? Барда әйбәт булачак диделәр. Шулай да кайтып, 1-2 көн әзрәк кенә башымда, иләремдә төрле уйлар булды. Бәлки миңа каршы килергәдер, гариза язаргадыр. Безнең артистлар белән дә киңәшләштем. Һәм миңа булай диделәр. Артистка, әгәр дә әбине уйный аласың икән, бу синең өчен зур дәрәҗәгә булачак, зур плюс кына булачак диделәр дә. Мин тынычланып эшләргә тотындым. Яхшымы, начармы нәрсәдер килеп чыкты инде. Яхшы тамашачы бик яратып кабул итә бит Резидә апа. Менә шулай әби. Бөтен кеше аңлый инде миңа ничә яшь икән, шуңа күрә ярар, нишләсәң. Димәк, ичке дөньягыз әле һаман ризалаша алмый бу роль белән. Юк. Чөнки театрда шундый олы артисткалар бар. Миңа калса, һәрбер артистканың үз вакыты була, яшь уйнарга тиештер инде, урта буын, урталыкны. Карчыкларны инде карчыклар уйнарга тиештер. Бу картлыктан куркумы бу? Нәрсә бу? Сез куркасызмы үзегез картлыктан? Мин картлыктан курыкмыйм. Башыма да, уйыма да килгәне юк. Мин беләсең нәрсәдән куркам? Менә инде хәзер ярты гасырны яшәдек, шушы вакытка килеп җиттек. Гомер кыскара дигән әйбер күбрәк мине куркыта. Миңа калса, менә шу картлык шуның белән бәйләнгәндер дим мин. Әле яшисе килгән чаклар, матур итеп яшисе килгән чаклар әле менә килеп кенә җитте. Рәхәтләнеп үзең өчен яши торган вакытлар. Шуңа күрә миңа калса, гомер кыскара бара, шул гына куркыта. Карчык буласың инде, кая барасың? Ярар, бәхетле картлыклар көтсен әле. Менә бит яхшы, ни? Миңа бер кеше булай диде. Яшьлектәге бәхет ул үтә ул. Ул бәхеттә түгелдер, ул бара ул. Ә менә картлыктагы бәхет ул иң зур бәхет миңа калса. Менә шушы бәхетләр насыйп итсен иде, картлыктагы бәхетләр. Амин. Рамилнең игелекләрен күреп Алла берсе. Әйдәгез Рамил турында сөйләшик әле. Рамилгә ничә яшь инде хәзер? Минем улым 30-га җитте инде. Җитте. Аңа нинди тәрбия бирергә тырыштыгыз, Резидә апа? Беләсезме, менә хәзер уйлыйм. Менә дин юлында әйтәләр бит инде шулай ук бергә хатын-кыз өйдә булырга тиеш булгандыр, балалар үстерү кирәк булгандыр.
Идәге тормышның, иннең шушы җылылыгын саклап торучы бер илаһи зат булып яшәргә тиеш булганбыздыр. Ул чыннан да шулай. Ә без үсте инде ул бала. Мин шулай гына дим хәзер. Мин хәзергесе көндә баланы тәрбияләр идем башкача. Мин аның янында булыр идем. Әбисенә дә, теге яслигәсенә дә, шул ук мәктәптән соң озан айтырылган уку дәресләренә дә ташлап китмәс идем дим инде, менә беләсезме? Чөнки үсеп җиткәч, ылагайгач, ниндидер барбер каршылыклар килеп чыга. Ул барсы да хәзер мин аңлыйм, күрәм, чөнки миңа бала белән бергәрәк булырга кирәк булгандыр. Ә нишлисең? Бер нәрсәне үстергәндә, менә шу сәхнәләрдә йолдыз булып, матур булып хезмәт итеп үзеңне исбатлаганда, бала икенче, ул башка мөхиттә үсә. Аңлыйсыңмы нәрсә әйтергә телим? Шуңа күрә мин хәзер баламны, хәзерге чагым булса, күбрәк бала белән бергә, ана һәм бала булып үсеп яшәгән булыр идем. Тормышта карап торганда сез бик оптимист кешегә охшаган Резеда апа. Очып кына йөрисез. Тик шулай да кәеф кырылган, күңел төшкән мизгелләр буладыр бит. Андый вакытта сез аны кешегә сиздермәскә тырышасызмы? Менә миңа һаман кешедән ишетәсең бит инде фикерләр, ниләр. Сиңа миңа калса, авыррак булган сайын авыз зур киңрәк җәйләде. Киңрәк җырлады. Мин һәр вакыт авызым җырылган инде, йөрим инде. Әлбәттә, артист халкының бигрәк тә күңеле төшеп, күңеле бик тиз күтәрелә торган халык инде без. Ничек төшә инде, әлбәттә, юк кына бердән дә эмоциональ яктан бик күңел төшкән чаклар бик күп була. Ә шулай да ничек аны кемгә күрсәтеп, җылап, сөйләп, зарланып йөрүдән ни мәгънә? Шулай матур иттереп авызыңны җырасың да алга барасың. Һәм ул шулай җайланып та китә, шушы халәттә, шушы барган мизгелләр шулай дәвам итә, матур итеп авыз җырылган килеш кәеф күтәрелеп китә инде. Ярар, Резеда апа, менә үзегездә элек башка кешеләргә карата ниндидер көнләшү дип әйтеп булмый инде, кызыгу хисе булган инде. Мен нишләп менә ул булдыра ала да мин булдыра алмыйм. Бүгенге көндә андай әйбер бармы? Әлбәттә, кызыгу дигән әйбер түгел, менә элегрәк бар иде. Нишләп мин бу урында түгел? Нишләп мин бу сәхнәнең шушы вакытында, шушы сәхнәдә, шушы концертта мин түгел, шушы рольдә мин түгел? Үз-үзем белән көрәшү ул минем бик булды. Андый мизгел булды, андый вакыт, андый этап булды. Ә менә хәзер бу әйбергә, менә шу акылланучы шушыдыр инде ул. Фәлсәфи яктан уйлап карарга кирәк бу әйберне. Бер әйбердә мәңгелек тә, гомерлек тә түгел. Нинди шәхесләр икенче планга күчә, онытыла башлый. Шуңа күрә шушы әйберне бик дөрес итеп кабул итәргә кирәк. Һәм мин шуннан да шундый җибәрәсең, менә теге ситуацияны җибәрәсең. Ул шуннан да шулай, һәм тынычлап йоклый башладым. Миндә мәңгелек түгел, миндә гомерлек түгел, миндә. Минем бүгенге көндә Аллага шөкер тапкан үземнең дәрәҗәмә җиткән дәрәҗәм бар. Шушы популярлыгым бар. Инде хәзер тарихта үземнең хөрмәт итеп кабул иткән тамашачым бар. Мин үземнең түбәмне ясадым, баламны үстердем. Минем эш урыным бар. Һаман бөтен җирдә син генә менә шулай канат кагып, әллә кем булып, ничек дип әйтим инде, һаман сәхнәләрдә син генә булып йөрү дигән әйберне мин инде хәзер җибәрдем. Шуңа күрә бик рәхәт, һәр чакырган җиргә барам, чакырмаган җиргә бармыйм, тыныч кына, матур гына яшәп ятам. Рәхмәт, Резеда апа. Әйдәгез без даими сәхифәбезгә күчик. Даими сәхифәбезнең бүгенге темасы мизан. Мизанның ни икәнен төшенербез. Мизан сүзе гарәп теленнән үлчәү дип тәрҗемә ителә. Исламда мизан кыямәт көнендә кешеләрнең гамәлләрен үлчи торган үлчәүне аңлата. Мизан бары тик иманлы кешеләрнең генә гамәлләрен үлчәячәк. Ягъни кафирләрнең кылган яхшылыклары бернинди әҗер-савапка ия була алмый. Чөнки алар Аллаһы ризалыгы өчен эшләнгән гамәлләр түгел. Мизанда кешенең иманы,
укылган намазлары һәм башка гамәлләре үлчәнер. Кыямәт көнендә без гаделлек бизмәне корып куячакбыз. Ул көнне инде һичбер кемгә нинди дә булса гаделсезлек кылынмас. Кылган эшләрегезнең гәршиш бөртеге кадәрлесен дә дөрес бизмәнгә салырбыз. Исәп-хисап итеп, җәза бирер өчен мин үзем дә җитәрмен. Пәйгамбәрләр сүрәсе 47-нче аят. Хөрмәтле тамашачылар, Хызур ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта актриса, җырчы Резидә Төхвәтуллина. Резидә апа, сез туыгыз белән Югары Ослан районыннан икән. Тамырларыгыз Әлки районына да барып тоташа. Бер ara Яшелүзән районында Бишнә авылында да яшәгәнсез. Шулай да туган җирем дип кайсы урынны, кайсы төбәкне әйтә аласыз? Әлбәттә, Әлки районы Иске Салман авылы. Ул Югары Ослан районында безнең әти, әнием Лайыш авыл хуҗалыгы техникумын бетергәннән соң, алар шушы якка җибәреп, элек җибәрәләр бит эшләргә. Менә шушында барып, менә шушы туу турында таныклыкта, шушы мизгеленә, шушы моментына яздырырга туры килгән бит. Менә бөтенләй гомердә күзалламаган, гомердә булмаган, шуннан алып кайтып та киткәннәр инде алар мин. Мин үстем Әлки районында, Иске Салман дигән авылда, бик ерак. Еракта түгел, бүгенге көндә 150 километр ерак җир түгелдер инде ул. Ул чакта аның юлсызлыгы, ул паромнар белән теге су аркылы, ай Аллам, менә шуңа күрә бик ерак тыелгандыр, теге революциядә барып тормаган диләр бит инде безнең якка. Менә шушыннан чыгып, шушындый җирләрдән килеп, бүгенге көндә үзебезнең Казаныбызда үз урынымны табып, менә шулай үзем шәхес буларак бу дөньяда яшәвем белән мин бик горурланам, чөнки авылдан чыгып biz кеше арасына керүебез ул бик зур дәрәҗә минем өчен. Горурланам мин ул әйбер белән. Авыл баласы беркемдә этеп, тыртып, сине сәхнәләргә дә чыгармады. Аңлыйсыз инде нәрсә әйтергә. Үз көчегез, үз тырышлыгыгыз белән. Ул менә олыгайган сайын ул әйберләр күңелдә горурлык хисе тудыра икән, рәхәтлек. Яшелүзән районында әтием минем 12 яшьтә мәрхүм булды да, әни безне 3 баланы алып, менә шулай Яшелүзән районына алып чыгып китте. Мин әйтер идем, менә шушы Яшелүзән районы Казанга якын булу белән дә минем артистлык юлым, сәнгать юлым шуннан башлангандыр, чөнки ул якын. Менә әтегеннән бик килеп тә җитеп булмаган булыр идем мин Әлки районыннан. Шуңа күрә Ходай менә үз юлын биреп шушында китереп җиткергән бит. Язмыш бәхет ише дип кабул итәсезме моны? Әлбәттә. Ул барбер ничек кирәк шулай эшли. Без ничек кенә менә кайбер вакытта талпынабыз бит, моны эшләргә телибез, тегенне нишләп кенә бетмибез, ә ул аны бирми. Юлын ачмый, менә һаман кирегә. Ә менә шушы әйберне бик акыл белән дөрес итеп кабул итә белергә кирәк икән. Ходай ул бер кайчанда, бер ничек тә сине кирәк вакыты җитмәгән җиргә җибәрми. Ә менә инде Крәсе әйбер көтмәгәндә тешне сындырып керә диләр бит. Менә уйламаганда шушы җирдә килеп чыгасың, шунда барасың, шуннан кайтасың, шуңа күрә шушы җиргә килеп эшли башлыйсың, шуңа миңа калса, менә шу Ходай язмыш бәхете бирә торгандыр. Резидә апа, мин гел Инстаграмнан да карап торам, бергә эшләгәч тә инде мәгълүм, сез бер Кытайда, бер Прагада, бер Ригада, бер әллә кайда ничек элгереп бетәсез дә, менә шушы озын юллар сезгә нәрсә бирә? Шуны әйтегез әле. Мин булай дип уйлыйм, мин җиңел күтәрелеп, кайбер кеше берәр җиргә барасы булса, бик узак уйлый. Миңа менә кичнән әйтәләр икән, син шунда барасың, киләме, барасыңмы? Барам. Вакытым бар икән, минем концертым, спектаклем юк икән, барам. Шуңа күрә мин менә шушы дөнья гизе буенча бик беренче урында тора торганмындыр. Мин шуңа ул бик кызык, башка мөхитне, башка мәдәниятын, дөньяның кешеләренең шул хәтле бик кызык, бик яратам. Күрәсең, сәяхәт итү ярату да шушы әйберләргә, шушы йөрүләргә этәрә торгандыр дип уйлыйм. Менә шулай озак итеп юлда барганда нинди хисләр били сезне? Нәтиҗәләр чыгарасызмы сез, планнар төзисезме сез? Менә мин шунда әйбер ишеткәнем бар.
бигрәк күбрәк тә без самолетта очабыз бит. Әйе. Бунар сәгать Кытайларга бит инде, ул Иракларга бигрәк озак инде, Себерләргә. Унар сәгать. Һәм менә былай диләр, шушы һаваларда ялвару, сорау, Теләк. теләү, ул күбрәк кабул ителә икән дигән. Һәркемнең үз башы бит. Менә шулай мин шушы әйберне ишеткәч, мин һәр вакыт менә шушы әйберне эшләп йөрим. Менә шу һавага менеп китәм дә, һәм мин һәр вакыт үземә тормышымның менә шулай матур якларын гына күз алдына китереп, табынып, сорап, ялварып барам. Менә шулай. Китап укый алмыйм, йоклый алмыйм, чөнки куркам. Менә ничә меңнәр һавада чыккандыр, мин һаман куркам ул самолеттан. Ләкин кызыксыну куркудан көчлерәк. Шулай. Кая язган шунда булыр дим дә, менеп китәм. Шулай. Резда апа, сезнең зифалыкка, сезнең шибәрлеккә, мөлаемлеккә, сезнең сәләткә кызыгучылар, комплимент әйтеп торучылар күп бит инде алар. Менә сез мактауны ничек кабул итәсез? Әйбәт, миңа калса беркем дә мактауны начар кабул итми торгандыр. Мин кайчан да беркем дә ишеткәнем юк. Кемдер бит сагайып кабул итә. Бу мине мактый, монда нәрсәдер чиста түгел дигән кебек. Мин үземне беләм. Мин әлбәттә теге чыгып төшкән үземне шибәр, теге курчак кебек дип уйламыйм. Ул чыннан да шулай. Курчак кебек бар бит, курчак кебек матур ханымнар, кызлар. Ә мин беләсезме, мин үземнең былай дип уйлыйм. Индивидуальлыгым минем көчлерәк. Миңа калса ул артист кеше өчен күбрәк кирәк, курчак булып матур булуга караганда. Һәм мин үземдә шушы индивидуальлыкны сизәм, беләм. Чөнки мин беркемгә дә ошамаган. Мин бөтен җирдә менә башкадан аерып барып мине таныйлар. Миңа калса менә шушы әйберне мин үземдә сизәм, матурмы ул, түгелме ул. Шуңа күрә мин аны кабул иттем. Менә шушы шулык олыгаю, хикмәт торган дип уйлыйм моны, аяк кулларым исән сау икән. Мин ул турыда уйламыйдым элек. Хәзер менә күзем күрә икән. Ходай сине исән сау итеп йөртә икән. Шунардан да зур матурлык юк. Миңа калса. Аллага шөкер. Тәнкыйтьне ничек кабул итәсез? Әйбәт. Миңа бик алай туп-туры тәнкыйть дигән нәрсәне мин үземнең тарафларымда ишеткәнем юк, әлбәттә. Шулай да мин үзем нинди тәнкыйтькә дучар икәнемне беләм. Мин туры әйтә торган кеше. Шулай ук аптырап тормыйм, теге кесәгә кермим. Сүз артыннан. Шуңа күрә ничек бар шулай иттереп әйтәм дә, бәлки ул күп кешегә ошамый торгандыр. Менә нишләпсең, сез нигә мине ачуланмыйсың мин туры әйткәнгә? Чөнки, шундый кеше инде син, шундый холыклы кешенекен дә алмыйсың, үзеңнекен дә бирмисең. Миңа калса менә бу иң яхшы миңа карата дөрес бәя. Шуңа күрә нишлисең инде, һәркемнең үз халкы. Сезне ничек бар шулай кабул итәләр инде. Ә менә шушындай зур дәрәҗәләргә ия булгач, даирәдәге кешеләр үзгәрмиме алар? Бәлки дуслар исемлеге. Дуслар исемлеге. Менә мин бүгенге көндә бер генә дустым бар дип әйтмәс идем. Юк алар минем. Аңлыйсызмы? Ул дус театр училищеларда укыганда, дуслар, кулга кул тотынышып йөргән кызлар. Һәм тормышта анарсың ниндидер менә тормышымда аерылган мизгелләр булды, моментлар. Ул чакта менә шундый дус кызлар, дус ханымнар табылды. Мин аларның барысына да рәхмәтлемен. Ә шулай да бу тормышта иң якын дус, иң яхшы, иң синең яныңда булган кешеләр алар синең туганнарың. Мин шулай дип уйлыйм. Бүгенге көндә минем туганнарымнан да якын дусларым, туганнарым юк. Аңлыйсызмы? Теге сиремне дә, кайгымны да, шатлыгымны да аралашып яшәй торган кешеләр алар минем туганнарым. Дусларым бар дип әйтмәс идем. Бәхетле булуның нинди шартлары бар? Юк, бер шарты да юк. Бары тик миңа калса акыллы булу. Үрнәк булыр өчен
шул ук акыл кирәк. Хөрмәтле тамашачылар, Хызыр ТВ телеканалында хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген студиябызда кунакта Татарстанның халык артисты, минем адашым, коллегам Резида апа Төхвәтуллина. Резида апа, мин гадәти әйберләргә сөенергә өйрәндем дисез. Бу кайчан килде һәм бу нәрсә белән бәйле? Бу шулай ук һаман да әйтәсез, яшь барган саен аңладым мин моны, яшь барган саен килдем мин бүген нәтиҗәгә дисез. Бу да шушы олыгаю нәтиҗәсеме? Беренчедән шулайдыр. Икенчедән, минем тормышымда, мин инде теге ачыктан ачык сөйләйм сезгә, аерылышу булды минем тормышымда. Әлбәттә, аерылышу дигән әйбер ул беркем өчен дә күңелле әйбер түгел. Кем ничек кабул итә? Мин үземчә бу әйберне тормышымда бик зур кайгы һәм бик зур авыр итеп кабул иттем. Миңа аның өчен ул халәттән кайтыр өчен бер 5-6 ел кирәк булды. Ул бик зур вакыт һәм менә шушы чорда мин гадәти итеп бөтен нәрсәне матур итеп, дөрес итеп кабул итәргә өйрәтте менә шушы әйбер, шушы аерылу мизгелләре. Менә ничек дип әйтәсең, менә син нәрсәндер булдыра аласың, эшли аласың. Шул ук мәсәлән, мин бик кызык әйбер сөйлим инде. Бар кыйммәтле әйбер, бар урталыкта һәм бик астыра торган әйбер. Син шушы кыйммәтле әйберне алыр өчен күпме энергия, күпме кайгы, күпме сүзләр ишетеп, менә шушы әйберне атлап чыгар өчен шушы халәтен күпме үзеңә авырлык хис аласың, шулай бит. Ә менә булдыра ала торганыңны алыр өчен күп кирәкми. Син аны үзең хәлеңнән килә, син аны ала аласың. Мин инде әйбергә китереп әйтәм. Һәм менә шуны син дөрес итеп кабул итәргә кирәк. Менә сөенә белү, менә шулайдыр. Бәлки ул синең чашкаң теге хрусталь әллә нинди мәсьәләләрдән тормыйдыр, әмма гадәти бик матур гына шушлай матур итеп фарфордан ясалган. Менә шушыларга, менә мин инде шундый итеп китереп кабул аңлатырга теләдем. Менә шуны матур итеп кабул итә белергә кирәк. Ул гадәти иттереп, шатлана сөенә белергә кирәк. Менә нәрсәң бар, син шунларга сөенергә тиеш. Һәм менә шуннан да шушы вакытта ул синең ичке дөньяңа гармония килә. Юк, мин аны күбрәк иттереп, зуррак иттереп кабул итә башласаң, инде син шушы ичке дөньяңның гармониясеннән чыгып китәсең, тайпыласың. Мин шуңа күрә мин гадәти итеп кабул итәргә, ничек бар, шулай итеп кабул итү турында шулай итеп яшәргә өйрәндем. Һәм шөкр кылып яшәргә, димәк, бөтен булганына шөкр кылып яшәргә. Резида апа, көнләшү хисе сезгә хасмы? Бу җинси мөнәсәбәтләр турындамы, коллегаларгамы, тормышта байрак яшәгән кешеләргә? Әйдәгез иҗат турында, мәсәлән. Иҗатта көнләшү хасмы? Юк. Мин сөенәм. Сез бәлки алдалау дигән нәрсәдер дип уйлыйдыр һәркем. Мин менә сезгә сөенәм. Кемдер менә алар киләләр, кемнәрдер менә чыгалар, күрнәләр, алар шулай нәрсәдер кыланалар. Һәр нәрсәнең һәркемнең үз вакыты. Мин дә үземне сәхнәгә килгәчтән балкыйсың, эшлисең. Миңа калса, минем өчен сөенеп торучыларга мин бүген дә рәхмәтле. Кемдер миннән кызыгып, көнләшеп, йөри инде, ул шундый инде, ул тегенде инде дигән кешеләргә минем киресенчә негатив. Шуңа күрә үземә негатив алып йөрмәсче, мин кешеләр өчен гомумән сәхнәгә чыгып, матур итеп уйнасалар, матур итеп җырласалар, мин сөенәм генә. Чөнки ул синең үзеңә кайта. Һәм сиңа үзеңә дә шулай иттереп, матур иттереп сөенергә насыйп итә. Ярар, иҗат өлкәсендә аңлашылды, тормышта, дуслар арасында, таныш белешләр арасында. Юк. Байлыкка менә үзегез әйтмешли бәлки. Әти, әни шундый тәрбияләгән, Аллага шөкер. Аз вакыт эчендә дә алар безне, без балаларны дөрес иттереп, чыннан да акыллы иттереп тәрбияләп, бу дөньяга аяк бастырганнардыр дип уйлыйм. Миндә андый тойгы юк. Теге әйтә, акмы, карамы, ул дөрес сүз түгел. Көнләшү бар инде ул. Менә мәсәлән, кемдер матуррак әйбер ала икән, молодцы, булдыралар, алсыннар. Һәм син дә шушы әйбергә
Омтыл. Омтылырга тиеш, булдыра аласың икән. Ал, эшлә, тап. Шуңа һәркемнең үз планкасы, үз халәте, үз көче, аны Ходай биргән инде ул. Аны бер ничек тә атлап чыгып булмый торгандыр. Көнләшеп кенә бер нәрсәдә Бер үзгәрми. нәрсәдә үзеңне генә бетерәсең. Бүгенге яшьләргә карап, нинди фикер туа сезнең башыгызда? Бу сәнгать өлкәсендәме һәм әхлак мәсьәләсендәме? Менә ягыз ничек Бүгенге көндә яшьләр бик амбициозныйлар. Бик. Бу тискәре сыйфат. Бу, беләсезме, гел кирәк булган мизгелләрдә генә эшләргә кирәктер дим амбицияларны. Ә ул артыграк китә, беләсезме, мин аны нәрсәгә алар шундыйдыр дип уйлыйм. Чөнки бик рәхәт тормышта яшибез без. Ачлык юк. Сугышлар юк, Аллага шөкер. Эштә юк хәтта. Ә энергия каядыр Китергә тиеш. китергә тиеш. Иң беренче яшьләрне күрсәтә торган ул әйбер, ул олыларга хөрмәт. Әгәр дә ул шушыны күрсәтә белә икән, ул димәк лаек яшь кеше. Ә менә күбрәк ул игътибарсызлык, хөрмәт күрсәтмәү улларга алар күбрәк роль уйный бүгенге көндәге яшьләрдәдер дим. Унсы әхлакка кагылышлы аңлашылды. Ә иҗатта? Менә мин үзебезнең театрны әйтим әле. Мин шуны да әйтим әле, чөнки үзебезнең Тинчурин театрыбыз бүгенге көндә яшьләребез. Аларның биюләре, аларның җырлаулары, аларның хәрәкәтләре, аларның дөресен әйткәндә амбициозлыклары бик бүгенге көндә югары дәрәҗәдә тора дим мин. Ул кирәк. Гел заманага күрә бәлки шундый хәрәкәтчәнрәк, энергичныйрак һәм шушы тормышка яраклашу кирәктер. Без дә үз вакытында яраклашканбыздыр, бәлки шушындый булганбыздыр. Шулай да миңа калса, театрда мин бүгенге көндә бигрәк тә яшьләрдән бик канәгатьмен. Аллага шөкер. Ә эстрадага килсәк? Икенче канатыгыз эстрада булгач, ул турыда да сорамый мөмкин түгел. Эстрадага килсәк, менә эстрада чуарланды, диләр бит инде. Бик җырчылар артык күбәеп китте. Дөрес, аның һәрберсенең үз тамашачысы бар диләр. Сез нинди фикердә торасыз? Юк, үз тамашачысы юктыр. Яшьләр күбәйде. Мин беләсезме, буны яхшы яктан булай дип кабул итәм. Каядыр урамда йөргәнче. Каядыр нәрсәдер начар тискәре әйбер эшләп, әшәкелек эшләп йөргәнче, шушы сәхнәгә менеп җырлыйсы килеп йөрүе аның бик әйбәттер. Хәерлерәк, Хәерлерәктер. Ә менә икенче яктан кеше үзен бәяли дә белергә тиеш яшьтән үк. Булдыра аламы аны, ул сәләтлеме ул. Менә шушы әйбер күбрәк эшне пешерадыр, ул сәләтлеме түгелме ул сәхнәгә менә. Ул турыда уйларга кирәктер. Чөнки хәзер мөмкинлекләр зур, телевидение һәркемгә ачык, шуңа күрә һәрберсе җырлый ала, эшли ала. Менә ул яктан мин бу әйбергә тискәре карыйм. Тамашачы арасында, халык арасында түбән дәрәҗәдәге сәнгатьне тәрбияләү кирәкмидер. Ә ул бик зур роль уйный. Ул тәрбияли, начар әзрәк кенә түбәнгә төшерә сәнгатьне дим. Зәвыклыкны бетерә ул әйбер. Ә нишлисең, без туктата алабызмы бу әйберне? Бу әтиәниләрдән килә микән? Менә минем балам сәләтле дип, һәр ата-ананың баласы үзенә бит инде иң сәләтле, иң кадерле, иң матур, иң шибәр булып күренә. Менә минем баламны җырчы булып күрәсем килә дип, акча түләп, уланы сәхнәләргә менгереп, радиоларга, ротацияларга биреп, ата-анадан килә микән бу? Әллә башка нәрсә микән моның сәбәбе? Ничек уйлыйсыз? Белмим, менә мин дә үз баламны шуның хәтле сәхнәләрдә әллә кем булып күрәсем килә. Шуннан да шулай. Ә ул сәхнәгә дә менми. Әллә кем дә булып йөрми. Менә шул хәтле, әлбәттә һәрбер ата-ана күрәдер, акчалар түли баласын күрсәтү киләдер, әтиәнидән дә аларда бит инде. Хәзер шундый замана үзеңне күрсәтергә теләү. Чөнки үзеңне күрсәтсәң, син тормышта инде уңышлы кеше булырсың дигән әйбер бар. Алай түгел, әле ул фәлән еллар эшләп тә син балкып йөрсәң дә төшеп каласың икән, син оныталар. Шуңа күрә миңа калса үз юлыңны табу күбрәк роль уйный торгандыр. Бәлки бала белән сөйләшү кирәктер, үз юлын табу турында. Сәхнәгә менгезеп
күрсәтеп, әллә кем булуы турында түгелдер. Иң мөһиме, менә үзегез әйтәсез, сәхнәләргә дә менми Рамил, әллә кемдә булмады дисең. Кеше булсын, акыллы булсын, иманлы булсын, уянам да күземне ачам да шулардан башлыйм. Чөнки ананың теләге, аналарның дугасы барып җитә дип әйтәләр. Шуңа күрә, ей Ходаем, беренче шатлыгым да, тынычлыгым да, саулыгым да ул минем баламның матур, исән сау, бәхетле булып матур гына яшәве. Резидә апа, күңелне ачып бирә белү батырлыкмы? Кемнең күңеле ниндидер инде батырлык дип, кемдер ачык, кемдер ябык. Ачкан кеше ачадыр. Менә минем ичимдә бер генә нәрсә дә юк. Шуңа күрә батырлык микән инде ул. Нәрсә бар, ничек бар, шулай сөйлим. Халкым шундай дисез. Халкым шундай. Резидә апа, менә шулай матурлыкны саклап калу серләре белән бүлешмәссез микән? Безнең белән дә, телевизор караучылар белән дә. Рәхмәт, бу бик комплимент. Сире бик гади. Мин бер кайчанда ничек диләр инде, пычак астына кирип ятканым юк, ниндидер уколлар да, ниндидер әйберләр дә ясаганым юк. Әлбәттә, мин үзем белән иде шөгыльләнәм. Ясыйм, маскаларын да ясыйм. Карыйм, һәм мин былай дип уйлыйм. Матурлык яшь булып калуның бер зур сире ул үзеңне хөрмәт итү һәм менә шушы үз өстеңдә эшләү. Миңа күбрәк эчке халәтем, органнарым, Эчке органнарым сәламәт булуы мөһим. Чөнки менә шушы сәламәтлек ул тышка да чыга. Шуңа күрә мин күбрәк тырышам йөрергә, бик табигатьне яратам. Мин менә шу эчәр сәгать, мин хәтта фатирны да урман янында барып сайладым, чыгам да китәм. Мин һәр көнне вакытым булса, мин кыш көнне чаңгыда чыгам. Җәй көнне мин урманда йөрим, ике аякларым тотып, спорт белән бик яратам дип әйтмәсем, шулай да вакытым булган сайын мин шунда йөгерәм. Менә ниндидер бер хәрәкәт итүдә ул бәлки ниндидер үстидер. Чөнки кеше һәр вакыт үз өстендә эшләргә тиеш, ә менә башыма да килгәне юк, ниндидер операциялар ясау, исән булсам әйтергә ярамый, тәүбә әйтергә ярамый, Алла сакласын, кем белгән нәрсә алда буласын. Шулай да яшәсәм бу дөньяларда ул әйберләрне эшләмәскә насыйп булсын иде, кирәкми. Үзеңне үзең каядыр пычак астына алып тыгу, матурлану кирәк түгелдер. Һәр нәрсәнең үз вакыты. Һәр чорның үз матурлыгы, яшьлекнең дә, урта буынның да, картлыкның да үз матурлыгы. Шуңа күрә иң мөһиме күңелебез матур, күңелебез саф, чиста булсын. Бик зур рәхмәт сезгә, Резидә апа, бүгін килгәнегез өчен, Хозур ТВ телеканалын караучы тамашачыларыбызны сөендергәнегез өчен. Бик рәхәт булды сезнең белән. Тагын бергәләшеп иҗат итәргә ясына ала бирсә. Хозур ТВ телеканалын караучы тамашачыларыбызга теләкләрегез булса, рәхим итегез. Әйе, менә социаль роликлар дибез инде, теләк булмаса да, бу минем хезмәтем, бу минем бер генә дә каршы булуым түгел. Без нәрсә кушсалар, шуны әйбәт итеп, яхшы иттереп, зур дәрәҗәдә уйналабыз икән. Ул безнең өчен, безнең хезмәтебез өчен ул зур бәя бирү генә. Шуңа күрә һәр кеше үз юлын, үз тормышын табып, матур иттереп, җаны тыныч булып, сау сәламәт кенә яшәсен. Ә калганы менә шушы әйберләр булса, барысы да мөмкин. Табырга була, акчасында, эшендә, дөньясында матур. Шуңа күрә сау сәламәт булыгыз, рәхәт яшәгез. Амин. Шушы рольләрегез аша, шушы социаль роликлар аша, тискәре мул, уңай мул, шушы рольләр аша без кешегә гыйбрәт, сабак бирә алабыз икән, димәк, без максатыбызга ирешкәнбез дигән сүз, Резидә апа. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә рәхмәтләребезне җиткереп, исәнлек, саулык, бәхет теләп сау булашабыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.